Алдагы матур кытлау сәләме хөрмәтле милләттәшебез Канюшева Әлфия Алиевна хөрмәтенә яңгырар. Матур туган көне уңаеннан яраткан тормыш иптәше Илдус, улы Ирек һәм кызы Эльвира безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә пар канатым булып, борчу мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче кадерле хатыным минем. Гомер юлларында очраштык та, бер-беребезгә тугры яр булырга вәгъдәләр бирешеп кавыштык. Тормышыбызны ямьләндереп, балаларыбыз туды. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, иреңне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Кадерлем син минем, бердән-берем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син бит минем, язмыш биргәнем. Яшьлек үтте, инде җәйгә керәм, якыная димә күзләрем. Ышкын сипкән учак төсле һәр чак, безгә җылы чәчәк күзләрең. Әни дигән бөек исемне яклап чыга алган. Ике баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчуда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә дә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне, ике балаларын бик олы мәхәббәттә үстерделәр. Үзебез дә олыгайдык күптән, ләкин газиз әниебез өчен һаман сабый калдык. Ул гел безнең хакта борчылып яши. Әнием бик акыллы, бик сабыр кеше. Кадерле без, әникайыбыз. Бүген туган көнең белән кутлап, иң зур теләгебез әти белән бергә озын-озак, саулыкта, иман байлыгында, матур гомер итегез. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Иртән торып бүген дуга кылдык. Әниемә саулык сорадык. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәменә аны юрадык. Әниемә күз тимәсен әле, һаман чабып йөри гел эшләп. Бер минутка ял итергә аны утыртып та була тик көчләп. Утыр әле әни яннарыма, кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул япь-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идек меңәр еллар, синең янда рәхәт булуы, нинди бәхет балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын әни туган көнең, теләгебез сиңа исәнлек, бирсен Раббым бәхет, сәгадәтен гомер азагына җитәрлек. Кадерле Әлфия Алиевна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарым, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп
кызыгып, эй китеп барганнарым, кайтыр юллары гына көтсün, туган йортума илеткән, әтиянигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымын арын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымын арын. Кочагыма